Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huzur TV telekanalında Uraza turunda söyləşəmiz. Həm Urazağa qağılışlı ən şeterikli məsələlərə Tatarstanımızın ən ilimli həzrətləri cavab verir. Birinçiden нәрсе айтасы келе, Ураза бетінден біріншінде Аллах ризалығы үшін тұтабыз, яғни тейішлі болғанға, енді фарызды болғанға. Икенчеден, әлбәттә инде бұл Ураза тұтқан вақытта ең болған рәхәтлік, ол енді хаталардан, кемшелеклерден, ғайбәтлерден, башқа түрлі хаталардан тыйылып тұру. Менә шушындай хәләттә болған ұчырақта инде көңілләр тынычлык ала. Көңіл хәләті инде бик тыныш болып тұра. Шуңа күрә Ураза тұтқан вақытта инде менә шушы ашау ишүдән генә түгел. Яғни инде дә булса уйларны фикерләгәне, уйлаганда вакытта да, фикерләгән вакытта да инде дөрес уйлап, дөрес фикерләп, дөрес яшәргә тырышасың. Мөһиме шул. Икенчесе инде әлбәттә кешеләрне җәлеп иткән вакытта менә Пәйгамбәрнең хадисе дә бар бит инде. Ликулли шәйин закату, закату жасади сиям дип әйтә. Ягъни һәр бер нәрсәнең паклаучысы бар дип әйтә. Инде тәннең дә паклаучысы Ураза дип килә. Шуңа күрә Ураза тоткан вакытта безнең инде рухи ягыбыз да, тән якларыбыз да сәламәт булып кала, иншаллах. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллах саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.